галимгә бер кеше шалтырата да үзенә чакыра кунакка. Бу галим аның янына килгәч инде караса, тегесе аякка да тора алмый, куллар белән дә селкетә алмый, фақат башы белән генә селкетә. Һәм ни кызык, шуның белән сөйләшкәндә шул кеше әйтә, менә минем аякларым, кулларым булганда, мин шундый бәхетле түгел идем, хәзер шикелле чагыштырсак. Ни өчен дигәч, чөнки менә бүгенге көндә мин көн саен компьютерда тәфсир тыңлап, Кур'ан өйрәнеп, динне өйрәнеп, үземне бик бәхетле кеше сизәм. Һәм хакыйкатьтә дә, кардәшләрем, Аллаһ Субханаһу ва Тәала бәхеткә безгә бер юл күрсәтә. Әлә бидикәлләһи татмайнал кулуб. Аллаһны искә алу белән йөрәкләр тынычланмыймыни. Бу аятны әлбәттә безнең күп вакытта ишеткәнебез бар, күп тапкыр мыяларны әйткәнем бар. Ләкин без менә шул аятны күңелгә һәм йөрәккә сеңдергә тиешбез. Ни дәрәҗәдә без Аллаһны искә төшерәбез? Гамәлләр белән, сүзләрдә, үзебезнең холкыбыз белән, Аллаһка итаат итү белән, гөнаһлардан ерагаю белән. Шул дәрәҗәдә без бәхетле була алабыз. Ул гына түгел, без шуның белән сезгә, балаларга да мисал күрсәтәбез. Чөнки әгәр дә без үзебез бәхет юлына омтылмасак, ничек без ул юлны балага ирештирә алабыз? Туганнарга күрсәтә алабыз? Иптәшләргә, дусларга, нинди генә кеше булмасын, ләкин башкаларга сеңдерәсең килә икән, үзеңнән башла. Аллаһ Субханаһу ва Тәала Кур'ан Кәримдә әйтә, Таха сурасында 123-нче аятта: "Фаман табия худая фала ядиллу ва ла яшка." Шул җитәкчелек артыннан барса, аны белән эшләсә, Аллаһка итаат яшәсә, ягъни Кур'ан, сөннәт белән Аллаһ кушканча яшәсә, фала ядиллу ва ла яшка ди. Хакыйкатьтә ди, ул адашмас һәм бәхетсез булмас. Адашу, кардәшләрем, ул бәхетсезлекнең синонимы. Ләкин Аллаһ әйтә, фала ядиллу ва ла яшка. Ва ла ядиллу дисә дә, адашмаса дисә дә, без инде аңлыйбыз, адашмасан, туры юлда буласың, туры юлда булгач бәхетле буласың. Без аны аңлыйбыз, ләкин Аллаһ әйтә, ва ла яшка ди. Һәм шул вакытта бәхетсез дә булмыйсың ди. Ягъни Аллаһ безгә әйтә, шул аятта, әгәр дә син туры юл белән барсаң, Кур'ан белән яшәсәң, Аллаһ индергән җитәкчелек белән кулланып тормышыңда яшәсәң, бәхетле буласың һәм адашмыйсың. Адашмау безне бәхеткә бу дөньяда да түгел, ахирәттә дә бәхеткә ирештерә. Һәм әлбәттә ахирәттә иң улуг бәхет нинди ул? Әлбәттә җәннәткә керү. Һәм әгәр дә син бу дөньяда адашмаган булган булсаң, туры юлда булган булсаң, кыямәт көнне син бәхетле булачаксың. Ләкин бәхет дигәндә кыямәт көнне бу зур хәрефтән бәхет. Бу хакыйкый бәхет. Безнең йөрәкләребездә һәрберебезгә дә фитри иман салынган, шул фитри иманда үзенчә бер омтылу бар. Зур бәхеткә омтылу бар. Һәм шул омтылу ул ялган түгел. Ул була кайчан? Кыямәт көнне, әгәр дә без Аллаһка итаат итеп яшәсәк. Ләкин мәҗүсиләр әйтәләр нәрсә? Әгәр дә сез ди Кур'ан белән яшәсәгез, сез бәхетсез буласыз дип әйтәләр. Бу көндә дә карале, бу мескен хатын кызга яулык киде, хиҗаб киде, бәхетсездер инде ул. Шулай дип карыйлар. Кара, намазын укый. Ул теге җегет, без иптәшебез инде хар дингә киткән инде ул хәзер ул. Сектага киткән шикелле дип әйтәләр. Ничек хакыйкый рәвештә Аллаһ Тәала әйтә: "Ва ман а'рада ан зикри, фа инна лаху маишатан данка." Кем ди, минем зикереннән баш тартты, Аллаһ кушканча яшәмәде, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям күрсәткәнчә яшәмәде, фа инна лаху маишатан данка, анарга тыгыз тормыш булачак. Тыгыз тормыш булачак. Һәм хакыйкатьтә дә шул әйткән кешеләргә карасаң, алар үзләре бәхетсез. Бу бит яулык кигән, Кур'ан өйрәнгән, Аллаһ кушканча яшәгән кеше үзе бәхетле бит ул. Ул очып йөри. Анарга рәхәт. Чөнки ул йөрәккә туры килә торган рухи ризык бирә үзенә. Һәм ул аңлый, әле бу ахыры түгел, кыямәт көндә дә Аллаһ алдында килеп басачакмын һәм җавап бирермен. Я Раббым, мин бит намаз укыдым, мин бит син кушканча яшәдем, мин бит хәләл юлдан ризык таптым, мин бит син кушканча хәләл тарафка, хәләл юлга син биргән малыңны масраф иттем, син биргән ниямәтне, аякларны, кулларны изгелектә эшләттем дип җавап бирә ала ул. Һәм анда ул көтә җәннәт шулай. Моннан да тагын да ул дәртләнеп нишли? Тагын да күбрәк бәхетлерәк була. Шуңа күрә кем күбрәк белә? Яралтучымы? Аллаһ Субханаһу ва Тәала. Яисә яралткан затмы? Әлбәттә яралтучы. Аллаһ Субханаһу ва Тәала безнең турында яхшырак белә. Безгә үзебезгә караганда. Без үзебез белеп бетә алмыйбыз.
Kimdir o'zi turmush bo'yi o'zini izlab yuri. Kimdir psixologlardan tillab, ayrılışada eri bilan iki balası, üç balası var, o'zini izlay boshlaydi. Izlay o'zini yovlig'ida sola, gunohga da bota, narkotikga da umtila. Agar da baxtli bo'lsa kerak, qardoshlarım, birinchi niyatga qaraylik. Biz niyatlarimizda bu g'adiy narsa biz uni bilamiz. Ko'p kitoblar shu hadisdan boshlanadi. Innamal a'malu binniyat. Har bir amal uchun niyatga qarab beriladi. U ajr savob yog'idan tugul, hatto tajribadan da. Agar da sening niyatingda haqiqiy ravishda baxtli bo'lu, bu dunyoda ham kelishakda ixlos ko'ngildan baxtli bo'lu. Shunda bir yo'l bor. Allohga itoat. Agar endi baxtsiz bo'lsa kerak ekan, baxtsiz. O bit bilan o'z yo'l o'zi izli. Bola aytadilar, bola anlatmış Allah barlig'in. O bit o'zi o'ylasin, o'zi topsin yo'lni, to'xta. Mana tabında araqa turganda sen bit aytsan arga, o'zi yo'lni izlasin da araqani totib qarasin. Yo'q deydi. Sen bilasan, araqa yomon narsa, nachar narsa, narkotik shekilli. Sen ona ishlatmaysan bit. Ammo da imonsizlik. Shunqanchalik sen bolaga buni anlatmaysan. O bit Alloh tili bor. Qiymatli bo'lashaq. Shunga ko'ra niyatga qarab yashash kerak. Agar da niyating seni ixlos ko'ngildan durust ekan, durust yo'lda bo'lu, baxtli bo'lu, bolalarimizni baxtli ishlaw, Allohga misol ko'rsatuv. Mana shunda bir yo'l bor. Alloh taolo jinglatib senga ko'rsatdi uni. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam hamma aytdi. Kishi so'zini qarama. Mana bu ikki oyat bilan Toha surasida 123 ham 124-oyatlarda Alloh taolo senga aytdi. Boshqalarga qarama. Men Allohdan ko'proq bilan, men butun dunyoni, butun yulduzlarni, butun sen ko'rgan narsani men yaratuvchi deydi Alloh taolo. Hamma sen aytam deydi. Menga itoat etib yashashdan baxtli bo'lasan. Agar da men zikrimdan burilsam, baxtsiz bo'lasan. Shunga qardoshim, Alloh taolo har bir bizga da baxtli bo'larga nasib etsin.